Хәерле кич. 2023 елда Татарстанда туристлар саны 4 миллионга җитә. БРИКС уеннарын исәпкә алсак, быел бу сан тагын да күбрәк булыр дип көтелә. Республикабыз туристлары туристларны кайсы ягы белән җәлеп итә? Инфраструктураны яхшырту өчен нәрсәләр эшләнә һәм туризмдагы кайсы яклар аеруча кызыклы? Бу хакта килгән кунакларыбыз белән туризм өлкәсенә кагылышы булган экспертларыбыз белән сөйләшербез. Исәнмесез. Һәм тапшыруыбызны зур-зур саннардан башлыйк әле. 2023 елда 817 миллион үзләштерелгән. Чагыштырыр өчен 2024 елда 419 миллион сум сарыф ителергә тиеш нәкъ менә туризм өлкәсенә. Туризм һәм кунакчылык индустриясе, исегезгә төшерәбез, әлеге илкүләм проекты Россия Федерациясенең президенты Владимир Путин инициативасы белән барлыкка килә. Туризм өлкәсендә булган яңалыклар, үзгәрешләр алар бүген сизеләме? Маршрутта йөрүче, кунакларны каршы алучы буларак, әйме? Әлбәттә, акчалата инде бу ике шәһәргә, Казан шәһәренең яңа бистәсенә бирелгән акчалар һәм Алабуга шәһәренә кергән акчалар. Акчадан башка, мин әйтәсем килер иде, әлбәттә, бик күп үзгәрешләр. Ул мастер-класс үткәрү буенчамы, өчпочмак пешерү, яисә чәкчәк ясау. Элек кая барыйк икән диеп уйлый идек, хәзер инде, әлбәттә, күбәяләр. Бер урында гына тормыйбыз менә өчпочмакларыбызны тәкъдим итеп. Әйе, әйе, әлбәттә, күбәя дә, менә локация буенча да, һәм инде аның, ничек дип әйтим инде, сайлау мөмкинлегебез дә бар. Һәм инде инфраструктура буенча әйтер идем, мине иң, туристлар миннән иң сораганы, ничектер орнаментлар һәм татарча язулар диеп инде, әйме, җитми безгә ничектер менә татарча шундый матур иттереп бизәкләп ясалган язулар, андыйларга игътибар итергә иде. Бу инде үзәктәге элмә такталар турында сүз бара, әйеме? Әйе, әйе, элмә такта турында менә турист иң беренче шуны күрә бит, архитектураны һәм инде нәрсә язылган инде. Һәм ничек язылган? Һәм ничек язылган, орнамент белән дә матурласалар дип, үзләре үк әйтеп куялар менә шулай. Менә туризм дигәннән һәрбер як, һәрбер төбәкнең чыннан да күрергә теләгән, күрсәтә алырлык объектлары юк түгел бар. Ә эш бит беренче чиратта сервистадыр. Никадәр сервис яхшы итеп оештырылган, шуның кадәр туристлар күбрәк килә. Менә бездә сервис белән эш ничегрәк икән шушы еллар динамикасында? Гөлнара ханым, бәлки сез җавап бирерсез? Хәерле кич. Һәм сервис яхшы булсын өчен әлбәттә әле кадрлар әзерләргә кирәк. Кадрлар әзерләү буенча ничегрәк эш? Безнең Идел буе дәүләт физик культура, спорт һәм туризм университетында сервис буенча кадрлар әзерләнәләр. Һәм бүгенге көндә эшне җиңел табалар, әйтәсебез килә. Безнең 90 проценттан артык чыккан укучылар туризм һәм сервис өлкәсендә эш табалар. Һәм шуны да әйтергә кирәк, нәкъ менә без телгә алган илкүләм проект кысаларында туризм өлкәсендә кадр әзерләү үзәге дә ачылды бит әле. Менә нинди үзәк ул, кайлардан киләләр укырга? Бүгенге көндә үзәк эшчәнлегенең төп бурычы Россия Федерациясенең икътисади үстерү өчен региональ командалар булдыру. Программа исеме туристлык территорияләрен үстерү проектлы алым. Төбәкләрдән командалар составына региональ һәм муниципаль хакимият, инвесторлар һәм бизнес вәкилләре керә. 23 елда былтыр Татарстан Республикасы, Башкортстан Республикасы һәм Самара өлкәсеннән 24 кеше уңышлы белем алды. 24 елда быел 21 төбәктән 168 кешене укыту планлаштырыла. Кызык. Ә гомумән менә без сорыйк әле безнең журналисттан, Чулпан, безнең сервис алга китте дип уйлыйсыңмы? Ничегрәк? Менә Читтә фикер. Мәсәлән, әйе, менә мәсәлән Дагыстанны мин хәзер мисал итеп кенә күрсәтәм. Безнекеләр бара Дагыстанга, күрәләр, табигате шәп, алар кунакчыл, ну, сервис юк инде диләр. Ә менә безгә килгәч, менә ничегрәк кайтып китәләр безнең туристлар? Миңа калса, Кайтып китәләрме гомумән? Менә шуннан Бәлки бик башларга ышанып кирәктер. калалардыр. Әйе, безнең Татарстан, Казан, гомумән безнең кайсы гына районны алма, татар халкы дип әйтик инде, күп милләтле республикабыз, ул бик кунакчыл. Һәм миңа калса, бездән хәтта кайтасы кайтып китәргә теләмәсләр иде. Озагракка килсәләр, әмма аларның туристларның да вакытлары бик чикле. Соңгы еллар белән чагыштырып караганда, әлбәттә, сервис үзгәрде, хезмәт күрсәтү үзгәрде. Бу нәрсә бәрабәренә шулай, чөнки бездә республикада республика соңгы елларда бик күп зур спорт булсын, мәдәният булсын, менә төрле тармактагы зур халыкара чараларны кабул итте. Әлбәттә, бу туризм өлкәсенә дә турыдан-туры тәэсир итә торган бер сәбәп, чөнки килгән кешеләрне каршы алырга кирәк, урнаштырырга кирәк, аларга ачык йөз күрсәтергә кирәк һәм моңа, әлбәттә, менә өйрәтәләр һәм миңа калса, бездән канәгатьсезлек белдереп кайтып китә торган кешеләр булса да, ул 100 процентның 1 проценты гына да. Монда бит әле тәҗрибә дә. Шушы чаралар аша күпме 0,0,001-дер. Шушы чаралар аша бит әле тәҗрибә дә туплана. Менә универсиаданы уздырдык, халык дөресрәк кабул итүчеләр өйрәнеп калды, ничек каршы алырга. Хәзер инде БРИКС уеннары. Рушания ханым. Мөмкинме мин өстим? Мин бит инде ил буенча амбассадор буларак, кунакчыллык илчеләре буларак йөрибез бит инде Россия буенча һәм инде мин Казаннан дигәч, "О, Казан, без әле күп нәрсәгә өйрәнәбез Казаннан" диләр. Ул безнең өчен, безнең укытучыларыбыз өчен, әлбәттә, инде мактаулы. Менә хәзер шушы романтизмнан күчик реальлеккә. Әйдәгез аның икътисадый ягында бераз барлап алыйк. Менә безнең икътисад, безнең экономикага гомумән ничегрәк ул тәэсир итә, табышы менә кертелгән акчаларына күрә кайтарыламы һәм без отышта калабызмы? Туризм бит инде ул чынлап та экономик юнәлеш. Шуңа күрә анда частный сектор күбрәк эшли. Экономик яктан караганда бик зур Кече урта бизнес өчен бик яхшы дип әйтәсез килә инде менә бу. Никадәр күбрәк турист килә, шулкадәр аерым оешмалар үзләре күбрәк табыш ала инде. Менә әле яңа гына саннар әйткәннәр иде. Без бит инде күбрәк хәзер сөйләшәбез эчке туризм турында. Ул бик тә файдалы халык өчен дә, бер урыннарда яшәгән кешеләр өчен дә, дәүләт өчен дә, аерым өлкәләр өчен дә. Менә әйттеләр, 75 миллион кеше эчке туризмда узган елда узган. 75 миллион, 88 миллиард сум табыш алынган дип. Ул бит менә бөтен Россия тарихы буенча карасаң, андый саннар юк иде. Ул бит әле менә бүгенгегә бик катлаулы чорда эшләнә торган акчалар бит ул. Әйтеп үтәсем, менә кабатлап әйтеп үтәбез сезнең әйткән сүзегезгә. Менә шушы президентыбызның Путинның кушуы буенча эшләнгән националь проект бит инде туризм дип. Ул гостиницалар төзү буенча. Менә кайда аласың? Бүгенге көндә бик югары нәрсәдер төзи башладык икән, процент кредит 25% бик югары. Ә менә гостиница төзергә берәр кеше уйлады икән, аның бар адымлап эшләнгән программасы, Дотацион 100 программасы. миллион, 100 миллионнан да артыграк булган вакытта кредит сорый икән инде эшмәкәр. 5% барлыгы. Менә гостиницалар дидек, кунакханәләр дидек, соңгы елларда нык җәелгән өлкәсе ул глэмпинглар үзегездә телгә алдыгыз, инде бездә глэмпингларга нигез салучы, аның хуҗасы, вәкиле дә бар, Римма ханым. Сөйләп узыгыз әле. Иң беренче чиратта, бәлки күп кенә тамашачылар әле аңлап та бетермидер. Нәрсә соң ул глэмпинг һәм безнең Татарстанда бу глэмпингларның торышы, саны һәм индустриясе ни хәлдә? Безнең глэмпинг Питрәч районында урнашкан һәм бу менә нацпроектлар бик күп бирде үсеш глэмпингларга. Ә нәрсә соң ул глэмпинг? Беренче чиратта шуңа җавап бирик. 42 глэмпинг хәзер бездә. Глэмпинг ул ял итү урыны табигать эчендә, комфорт белән. Ул теге палатка белән чыкмыйсың, а именно матур өйләрдә, ак, йомшак постельләрдә, кайнар су, душлар, бөтен кирәкле Син табигать кочагында, ләкин барлык мөмкинлекләр белән ял итеп килеп чыга инде. Яныңда урман, яныңда күлең, су, чишмә суы агып тора. Һәм шәһәрдән дә, Казаннан да, икенче шәһәрләрдән дә, Россиядән килүчеләр именно табигать эчендә ял итеп, көч туплап, һава сулап, инде яңадан төрле эшләренә барып, төрле идеялар килеп, шулай иттереп. Ә ихтыяҗ зурмы бу өлкәгә? Чөнки менә глэмпинг дип язсаң, хәтта шул ук эзләү системаларына, безнең Казан тирәсендә генә алар саны Романнар гөмбә кебек әле үсеп алар тора гөмбә алар. кебек үсәләр, әле Алар бу бер яктан яхшы, ә икенче яктан менә Ике- сезгә бик икенче үк яхшы да яктан, түгелдер. Әйе, алар Төрле һәм һәрбер кеше условия буенча да төрле. Кайберсе зуррак, кайберсе бер-ике өй генә. Безнең менә нацпроект буенча без катнаштык. Безнең бит инде төп йортлар юрталар иде. Без шул программа буенча 10 өй ясап куя алдык һәм инде хәзер 60 кешегә хәтлек үзебездә Менә сезгә ничек ярдәм итте дәүләт? Менә ул 10 йортка ничек ниндидер акчалар бирелдеме? Ничегрәк булды? Әйе, анда акчалар бирелде, процентлап без үзебез дә акча керттек, и безгә шул программа буенча, грант буенча хөкүмәт тә бирде. Определенный грант условияләр булды, шул программа буенча. Аерылып торарак, аерылып тора хәләл стандартларга туры килүе белән. Әйе, без менә безнең хәзер гаилә елы бит бара. Без менә семейные ценности дип әйтәбез инде, гаиләләр өчен хәләл стандарт буенча эшлибез. Безнең территориядә алкоголь ярамый, шуңа күрә безнең ял итүчеләр тыныч, бернинди тавышсыз, сораучылар да шундый бар. Мөселманнар гына килми, безнең 80% икенче религияләрдән бөтенләй мөселманнарга катнашмаган кешеләр киләләр. Аларга шул тынычлык кирәк. Безнең Татарстан кешеләре күбрәк яисә чит регионнар? Ә менә монысын без рекламадан соң белербез. Рекламага кадәр бик күңелле бер күренеш турында сөйләшә башладык без, әйме? Глэмпинг, әйдәгез шушы теманы ачыклап бетерик тә, аннан соң дәвам итербез теманы. Икенче юнәлештә глэмпинг дидек, хәләл дидек, сезнең формат. Кемнәр күбрәк килә? 80% башка дин вәкилләре дидек, ә республика яисә республикадан тыш туристлар коэффициентында кайсылар күбрәк? Бездә, безгә Мәскәүдән бик күп киләләр, Санкт-Петербургтан киләләр, Красноярскидан киләләр, Башкириядән кунаклар була. Хәтта мероприятиеләр үткәрәләр бөтенләй Казанда тормаган кешеләр өчен. Алар менә бөтен Рәсәйдән җыелышып, бездә берничә шундый мероприятие үтте җәй көне. Бөтенесе төрле-төрле шәһәрләрдән. Менә Чулпан да булган ахырсы. Чулпан, синең Юк, юк, Чулпан, син хәтерләсәм, Шамил абый сөйләгәндә бик шундый ялкынсынып кызылга баскан идең, юкмы? Хәзер глэмпинг темасына кереп киттек инде. Глэмпингка киттек бит инде. Эчке туризм буенча фикерем бар иде. Хәзер инде глэмпинг турында сүз йөртәбез икән, глэмпинг турында әйтәм. Әйе, минем хәтта Римма ханымның глэмпингында да булганым бар һәм әйтәсем килә, менә безнең Татарстанда әлегә андый глэмпинг юк. Ә калганнарында булган бармы соң синең? 42-сендә дә булганым юк инде, әлбәттә, яртысында да булганым юк дип әйтә алам. Әмма чагыштырырлыгым бар инде. Римма ханымның, ханымның аның дөрестән дә хәләл стандартларга туры килә торган, анда бик тыныч, бик матур, менә шул ук милли орнаментлар да анда урын алган, теге туристларга анысы да кирәк дип менә Рушания ханым әйтте бит инде. Глэмпинглар алар бит Әле тагын шуны да куәтләп әйтәсем килә, чыннан да безнең глэмпингларны бик Мәскәүдән һәм Санкт-Петербургтан килүчеләр бик ярата, чөнки бәяләр алар өчен менә күтәрерлек. Менә шуны әйтмәкче идем. Алар һәм Казанга йөриләр экскурсияләргә. Әйе, шулай. Глэмпингларга әле безнең Татарстан халкын ияләштерергә кирәк, мин моны инде әйткәнем бар. Ә менә Чөнки безнең авылларыбыз бар. Әйе, авылларыбыз бар. Ә менә Питер, Мәскәү аларга ул дөрестән дә күтәрерлек бәя. Һәм аларга ул менә тынычлык эзләп килә бит инде алар. Һәм глэмпингларда ул тынычлыкны табалар. Һәм Ә менә кадрлар буенча кытлык юкмы сезнең? Бар, кадр иң зур проблема безнең хәзерге көндә. Шуңа күрә без көтәбез. Ул туризм бит инде бөтен, даже глэмпингка карыйсыңмы, гостиницаларга карыйсыңмы, ул бирә үсеш икенче бизнесларга. Чылбыр Музей сыман бар, инде, әйе. чылбыр сыман. Әйе, әйе. Менә кадрлар турында сүз киткән икән, кадрлар белән кытлык бит килмиләрме яшьләр укырга, димәк, ничегрәк хәлләр абитуриентлар белән? Мин нәрсә әйтә алам? Менә безнең Казанда гына 8 вузда әзерлиләр югары уку йортында. Мин дә аларны санап чыкмыйм. Мәсәлән, Казан федераль университетында гына 2 кафедрада әзерлиләр. Һәр ел саен менә безнең инде Казан федераль университетының икътисад институтында Без инде 2007 елдан бирле инде һәр елны икешәр-өчәр группа җыябыз. Менә быел да 81 студент. Ә кемнәрне җыясыз? Ул аларны? Менә шулай ук кызыклы динамика бар. Беренче елны инде Казаннан, Татарстан районнарыннан, башка регионнардан килсә, тора-бара инде Үзбәкстан вәкилләре бик нык артты. Алар шулкадәр артты, кайвакытта 60-70% студентлар инде Үзбәкстаннан иде. Менә Ә кем булып чыгалар соң алар? Нинди профессияләр бар? Болар Булар проектны ясаучы тур бизнеста һәм инде тур әзерләү, төрле тур продукт дип әйтәбез бит инде, үзләре менә шулай әзер булалар. Чөнки бик күп дисциплиналар алып барыла, күп төрле шулай юнәлештә үсеш алалар һәм проектлар үзләре төзә алалар туризмда. Бу инде мөмкинлек бирә инде туризм белән бәйле төрле өлкәләрдә эшләргә. Шулай ук безнең бит инде Казан шәһәрендә госкомитет бар, комитет шәһәр буенча бар. Туризмны үстерү буенча анда да эшлиләр безнең укып бетергән студентлар. Шулай инде менә бик күп читләр китүчеләр дә бар. Төркиядән менә безнең күптән түгел юбилей булган, янда да инде менә без ачыкладык, что безнең күп кенә студентлар шулай чит илләрдә, Мәскәүгә баручылар бар. Хәтта менә алар безнең студентлар белән очраштылар, сөйләделәр инде ничек итеп туризмда зур акчалар эшләргә була дип. Монда инде сүз инде 300, 400, 500 мең турында сүз бар айга. Менә безнең гади генә студентлар инде, алар әйтүенчә инде бернинди ярдәмсез, нисез үзләре шулай барып, алар әйтәләр инде Казанда авыррак инде андый акчалар эшләүгә, чөнки алар зуррак шәһәрләргә барып, менә шундый мөмкинлекләр ачыла. Бу бик перспективалы юнәлеш һәм профессия, һәм шуларны әзерлисез, һәм безнең әле зур максат үзебезнең республиканы, үзебезнең Казанны алар ярдәмендә шул исәптән тагы да арттыру һәм аларга да эш мөмкинлеген үзебездә бирү, шулай бит? Шулай инде, чөнки менә хәзер күп кенә җирдә без бит инде үзебездә сөйлибез, менә патриотик тәрбия дибез бит инде, шулай ук без тәрбиялибез үзебезнең Казандагы мөмкинлекләр, андагы культура объектларын, аларны яратырга, аларны шулай ук белергә. Һәм инде аларны белгән очракта алар инде теге саклау буенча да, башкаларга таныштыру буенча да үзләре шулай зур эш алып бара алалар. Аннары менә соңгы елда шулай ук, әгәр дә бюджетларын алсак, Үзбәкстаннан кимеделәр. Чөнки алар үзләрендә күп кенә вузлар ачылды. Менә шундый тенденция. Төркмәнстаннан безнең артык. Сездән тәҗрибә алдылар да хәзер. Әйе, үзләре. Без шулай ук гостиничный кунакханәләр буенча инде белгечләр дә әзерлибез. Шулай ук менә Казанда белгән кунакханәләрдә барсында диярлек инде безнең студентлар эшлиләр. Алар студент булган инде практика узалар. Һәм инде шуннан соң да эшкә калалар инде күбесе. Ә сез менә ничектер масштаблы глобаль профессияләр әйттегез. Аңлавымча, шундый белгечләр чыга, ә экскурсоводлар уку йортын тәмамларга тиешме, яисә курс аша да килеп буламы бу өлкәгә? Экскурсоводлар курсларда укыйлар. Әйе, курсларны инде һәрбер объект буенча, Казан буенча, Казан кирмәне буенча, менә мин былтыр Зөя утравы буенча бирдем, декабрьдә, хәзер инде апрель аенда Болгар буенча бирәм. 2 ел саен аккредитацияне һаман инде укып һәм экзаменны биреп торырга кирәк. Һәм әле бөтен Россия аккредитациясе бөтен 2024 елның 1 июленә хәтле бөтен экскурсоводлар да аттестация алырга тиеш. Безгә бүген кемнәр килә соң күбрәк? Үзебезнең чит төбәкләрдә яшәүчеләрме, анда чит илләрдә яшәүчеләрме? Туристлар кем бүген? Чит илдән яшәүчеләрдән әзрәк инде, әлбәттә. Мин менә хәзер бүген карап утырган идем, 5 ел эчендә ничек икән безнең динамика. 19 елда, әлбәттә, 18-19 елда анда безнең дөнья күләм чаралар булгач, анда туристлар күп тә иде. Һәм пандемия инде барысын да кисте дип әйтергә була. Бермә-бер кимеде. Хәзер менә без инде 4 миллион санга җиттек. Нәрсә безнең җәлеп итә соң? Ничек киләләр? М12 килү булу төзелү безгә инде әлбәттә бик әйбәт, әйме, автомобиль белән килү, гаилә белән. Элек 3 көнгә килсәләр, хәзер бер атнага киләләр. Чөнки Казанда гына түгел, Казаннан читтә дә безнең карарлык җирләребез күп. Һәм инде чөнки алар беренче генә килүләре түгелдер, икенче, өченче килүләре. Әйе, без теге кабат килүчеләр дип без аларга икенче категория, без алар өчен бигрәк шат, әйме. Һәм инде алар Татарстан буенча гына түгел, чит төбәкләргә дә чыгалар. Чит төбәк инде безнең өчен Чувашия, Мари өлкәсе һәм менә шушы чит дидегез, чит өлкә, ләкин аларны берләштерә зур Идел туризм туризм схемасы дип беләбез бит, әлеме? Аның турында да кыскача гына әйтеп узсагыз. Әйе, ул безнең горурлыгыбыз дип әйтергә дә була. Ул быел безнең милли проект булды, илкүләм проект. Өлкәне берләштерә дип беләбез. Идел буйлап нинди шәһәр бар, барысына да барырга була бит инде, әлбәттә. Менә без кадрлар турында да сөйләшеп алдык бит инде, әйме? Әйтеп киттек, менә чит илгә китүчеләр дә бар дип. Ә менә үзебездә Татарстанда калдырыр өчен нинди эшләр башкарасыз, бәлки ниндидер яшьләр белән сөйләшүләр, ничек мавыктырырга тырышасыз яшьләрне? Безнең университетта туризм сервис кафедрасында һәм без укучыларны беренче курстан башлап практика эшенә өйрәтергә тырышабыз. Ә кая җибәрәсез аларны практикага? Укучылар үзләре дә таба, акча эшлиләр бүгенге көндә. Университетыбызның үз кунакханә инфраструктурасы бар. Бу бик отышлы укучыларны практика әзерләү өчен. Шулай ук сервис һәм туризм кафедрасы Рәсәй һәм чит илләр белән стажировкалар уздыру буенча тыгыз элемтә тота. Безнең кафедрада шулай ук магистратура эшли, магистратура. Ике юнәлештә международный туризм чит илгә дип электән төп юнәлеш иде. Ә хәзер икенче юнәлеш магистратура бар безнең, анысы эчке туризм буенча. Анда бик күп безнең бюджет урыннар, читтән торып уку да бар. Бюджет урыннарына 70 бюджет урыны бар. Студентлар, абитуриентлар шулай Үзбәкстанда, Төркмәнстанда, чит илләр, Азербайҗаннан да бар. Ну, күбрәк үзебезнекеләр инде, Казахстаннан бар, үзебездә. Шунда ул икенче югары белем бирү кебек булып чыга. Безгә килә дә туризм буенча икенче дәрәҗәдәге диплом ала. Бусы бер 2 еллык программа инде бу. 2 ел программа, ул бик әйбәт. Менә шушы кеше үзенең эшләү юнәлешен үзгәртәсе килгәндә, менә бик яхшы 2 ел эчендә икенче дәрәҗәдәге югары белем ала ул. Эш табу өчен. Анысы бер яктан. Икенче яктан, менә турфирмаларда эшләүче специалистлар бар бит инде. Үсеш кирәк булган вакытта алар шулай безгә магистратурага керәләр дә, диплом алганнан соң үзенең профессиональ үсешенә диплом ярдәм итә аңа. Анысы бер. Кемдер кайчандыр бетергән, укып бетергән кешеләр дә бар. Яңа профессия алу өчен киләләр дә, без аларга шушы профессия. Безнең менә мәсәлән бүгенге көндә кандидат наукалар укып йөриләр, башка вузлардан магистратура. Былтыр гына әле менә укытып чыгарып җибәрдем бер өлкәнең, күрше өлкәнең туризм министры бездә белем алып китеп барды диплом белән. Казан федераль университетының идарә һәм икътисад институтында да бар бит безнең менә кафедра сервис туризма, анда да шулай ук магистратура эшли башлады. Русчалатып әйтсәк, индустрия туризма глобальный цифровой среда дип атала. Шулай ук бик кызыклы, менә 7 кафедра катнаша. Шулай ук менә очно һәм заочно формаларда һәм шуннан соң әле калалар аспирантурага һәм үзебезнең диссертационный совет бар. Әйтәләр бит инде туризм дигән фән юк дип. Кемдер инде туристика дип аны дәлилли, төрле әле һаман да инде фикер алышалар, бармы ул, юкмы? Шуңа карамастан менә безнең инде география буенча карау була һәм анда бар туризм белгечләре дә яклый. Чөнки аның специальностьта инде язылган экономист, социальный, политический и рекреационный география. Менә шул рекреационный география булгач, күп кенә Россиянең регионнарыннан килделәр. Менә безнең Краснодардан яклап докторлык диссертациясен, Калининградтан, Воронеждан, Пермьнән килделәр. Именно менә туризм буенча белгечләр. Һәм инде алар кандидат һәм докторлар булып киттеләр безнең Казанда. Шундый мөмкинлек бар. Бу инде хәзер зур центр, бөтен Россиянең, ярты Россиядән безгә киләләр фәнни дәрәҗә алыр өчен. Шулай ук менә әйтәсе килә инде бик күп соңгы вакытта чыгалар туроператорлар, теплоход, анда төрле бронирование буенча гостиницалар бик күп безгә хезмәттәш була. Алар студентларны чакыралар, укып бетергәннәрне чакыралар. Әйткәнемчә, менә бу соңгы бер 2-3 ел эчендә бик күп инде безгә чакырулар булды. Һәм инде без килешүләр дә төзедек. Шул ук вакытта менә вузлар белән төзибез, Кырым белән безнең бик ныклы мөнәсәбәтләр туризм өлкәсендә. Шуны өстисе килә. Чынлыкта да бит инде туристлар килгәч, алар бит күрсәтәләр яхшы якларын гына түгел, нәрсәләр җитми, нәрсәләр булдырырга кирәк. Һәм инде регионны да яхшы якка үзгәртәләр. Шуңа күрә инде бу алга таба шәһәрне тагы да матурлатыр өчен зур эш алып барырга мөмкинлек бирә. Аннан соң менә чып-чынлап әйтәләр, мин әйтмим, күп шәһәрләрдән безгә киләләр, алар әйтәләр, безнең шәһәр белән чагыштырып булмый инде дип. Безгә инде барыбер бик рәхәт булып китә шуннан соң. Мәсәлән, шул ук Екатеринбург, Пермь, башка шәһәрләрдән Казан инде күпкә мактыйлар һәм яңадан килергә аларның теләкләре бар. Һәм чынлыкта да киләләр, һәм реклама да ясыйлар. Әле шунысы куандыра, менә без әйткән уңышлар әле ул чик түгел, әле безнең тагын алга үсәргә, тагы да яхшыртырга мөмкинлекләр зур. Шушы урында тапшыру кызганыч тәмам, тагын бер җыелырбыз, чөнки әле бу юнәлеш тагын менә шулай күрешеп сөйләшүне таләп итә. Һәм Татарстаннан читтә яшисез икән, рәхим итегез, без сезне көтәбез. Безгә бездә күңел ачыр урыннар да һәм рухи азык алыр өчен дә урыннар бихисап. Рәхмәт сезгә. Нәрсә? Әйтсәм буламы, сезнең курс эшләре һәм диплом эшләре җитәкчеләре бит инде сез, әйме?